Күңелләрдә яз сулышы хаким иткән кичтә сезне сәламлибез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасының чираттагы чыгарылышын карарга чакырабыз. Студияда сезне мин Гөлназ Гатауллина сәламлим. Һәм бүгенге чыгарылышта урын алачак темалар турында кыскача. Районыбыз балалар бакчаларына йөрүче нәниләр яшь мастер төбәк-ара чемпионатының муниципаль этабында көч сынашты. Техник-механиклар нинди белем ала? Һөнәрләр илендә проекты дәвам итә. Стель теннисы буенча Нургали Миннеханов истәлегенә бөтен Россия турниры үтте. Көрәшчеләр кабат келәмдә очрашты. Одна башында Саба районында яшь мастер төбәк-ара чемпионатының муниципаль этабы башланды. Чемпионатта балалар бакчаларына йөрүче 5-7 яшьлек балалар катнаша. Муниципаль этап район үзәгендәге мәктәпкәчә яшьтәге балалар оешмаларында үтте. Яшь осталар белән Диләрә Жабарова аралашты. Проходите наш любимый дом, хорошо будет и вам днем. Открываем наш конкурс «Юный мастер Baby Skills», где наши юные участницы представят компетенцию парикмахер. Әлеге чемпионатта мәктәпкәчә балалар оешмаларында тәрбияләнүчеләр һөнәрләр турында белемнәрен баеталар. Төрле өлкәләрдә һөнәри осталыкларын тәкъдим итәләр. Чәчтараш сәнгате компетенциясе буенча ярышлар Сабаның 2-нче Әллүки балалар бакчасында узды. Конкурсантлар кичке прическа ясадылар һәм аны тәкъдим иттеләр. Парикмахер должен быть аккуратным, чистоплотным, вежливым, доброжелательным. У него должны быть золотые руки, чтобы клиент радовался своей прическе. Парикмахер должен следить за трендом. Кто сегодня парикмахер? Разрешите, буду я. Кичкенә чәчтарашларның эшләрен чын профессионаллар Альбина Матурлык студиясыннан тәҗрибәле чәчтарашлар Динара Хаҗиәхмәтова, Альбина Гаянова бәяләде. Прическалар стильле һәм истә калырлык булып чыкты. Бу чемпионат быел 2-нче тапкыр уздырыла. Яшь оста чемпионаты дип атала. Бу чемпионатта балалар үзләренең практик осталыкларын, аралашу, иҗат продуктларын тәкъдим итү осталыкларын күрсәтәләр. Чемпионатта 16 төрле компетенция бирелгән. Бу компетенцияләрне катнашучылар үзләре сайлый алалар. Шул ук вакытта ГИБДД станциясындагы Росгвардия бинасында юл хәрәкәте иминлеге компетенциясе буенча ЮХИДИнең яшь инспекторлары ярышты. Балалар сынаулар барышында юл хәрәкәте куркынычсызлыгы өлкәсендә белемнәрен һәм осталыкларын күрсәттеләр. Юл аша чыгу кагыйдәләре темасына чара әзерләделәр һәм үткәрделәр. Малайлар гына юл инспекторы була дип уйласагыз, ялгышасыз. Кыңгырау балалар бакчасыннан Азалия Хабриева да киләчәктә әлеге һөнәрне сайларга уйлый. Инспектор ГИБДД должен быть приготовленный. А как он должен быть приготовлен? Что у него должно быть? У него должен быть фуражка, одежда, жилет, наручники, пистолет, жезл. Сабиларны профессиональ жюри юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесенең Саба бүлекчәсе начальнигы Гүзәл Ягафарова, полиция капитаны Илнур Насыйбуллин бәяләде. Иң кирәкле һөнәр ияләре, пешекчеләр һәм кондитерлар ярышы шоколад балалар бакчасында үтте. Беренче булып чыгыш ясаучыны җирәбә буенча ачыкладылар. Шатлык бакчасыннан Сәйдә Мөбәрәкова пилмәнне ясарга да, ашарга да ярата икән. Минем үткәч пешекче буласы килә. Менә бүген ярышка килдем. Мин өйдә әним пилпәт пешергәндә профессия повара считается одним из самых древних. Именно как профессионалы повара появились в Греции на острове Крит. Тогда для солдат еду готовил специальный мастер. Повар должен знать, как хранить продукты, рецепты блюд, как приготовить блюдо. Повар должен быть одет в специальную одежду, на голову одевать колпак, а на себя фартук. Повар должен быть аккуратным, чистоплотным, трудолюбивым, гостеприимным, доброжелательным и иметь хороший вкус. Практик өлештә пешекчеләр 10 минутта салат, 8 минутта сэндвич һәм 6 минутта коктейль ясап өлгертергә тиеш иде. Барлык критерийлар буенча беренчелекне Сәйдә Мөбәрәкова яулады. Пешекче һөнәрен кызлар гына үз итә дип уйламагыз. Әллүки данын яклаучы Радель Фәһимиев та салатны бөтен күңелен биреп ясады. Бу һөнәр белән кызыксынуы да тәмле әйбер ашарга яратуыннан килә икән. Минем повар буласы килә. Шуна, что инде ул пешерә инде разные тәмнюшкалар. Мин салатлар, сэндвичлар пешерәм. Мин
Инде пішірген әбірлеріне әте біле әне шатлана. Музыкальный руководитель – это вроде как учитель. В детском садике ребят учат петь и танцевать, слушать музыку, играть и оркестром управлять, с нотной грамотой знакомить, праздники для них проводит. Первый в музыке учитель – это музыкальный руководитель. Яш тәрбияче һәм музыка җитәкчеләрен бәләкәч балалар бакчасында ачыкладылар. Темасы шактый авыр булса да, нәни тәрбиячеләр һәм музыка җитәкчеләре үзләрен апалары кебек тотты. Яшьтәшләрен шелтәләп тә алды, кисәтү дә ясады. Беренче бирем буенча алар һөнәрләр турында сөйләделәр, сорауларга җавап бирделәр. Икенче турда конвертка салынган рәсемнәр арасыннан тәрбияче һәм музыкаль җитәкче һөнәренә туры килә торганнарын сайлап алдылар. Практик өлештә исә балалар белән шөгыль күрсәттеләр. Беренче булып чыгыш ясаган Ралина Вафина Шәмәрдәннең беренче номерлы әкият балалар бакчасыннан килгән. Аны музыка җитәкчесе Лилия Дмитриева әзерләгән. Когда я узнала про этот конкурс, у меня сразу возникла идея, что я могу приготовить, подготовить, помочь приготовиться нашим ребяткам. Поднялась в группу, подготовительную группу, предложила ребятам. Они, конечно, все с удовольствием изъявили желание, но так как физически, наверное, я не успею приготовить всех ребяток, поэтому я взяла активную девочку Вафину Ралину Азатовну. Готовились мы вместе с мамой Ралины. Она очень талантливая девочка, очень умная, красивая. Шуннан да Ралина остазының шанышын яклап, бик матур чыгыш ясады. Балалар белән шөгыль үткәргәндә дә үзен чын музыка җитәкчесе итеп танытты. Мне нравится петь и танцевать, поэтому я выбрала эту профессию. Я умею рисовать палочки, кружочки. Получаются из них разные цветочки, синие, красные, желтые, разные. Всех цветов карандаши для рисунка хороши. Кием дизайны, рәсем сәнгатен, график дизайнны үз итүчеләрне Сабаның балалар иҗат үзәге җыйды. Биредә әлеге компетенцияларны сайлаучылар көч сынашты. Шоколад балалар бакчасыннан Фәридә Шихабиеваның хыялы үскәч график дизайнер булу. Бәйгедә ул беренче урынны яулады. Графический дизайнер – это специалист, который создает рекламные баннеры, фирменные стили компании и упаковку продуктов, например, упаковку киндера. Он переводит язык смыслов на визуальную с помощью графики. Обязанности графического дизайнера – создать уникальный образ бренда, увеличить узнаваемость бренда. Мне нравится работать на компьютере. Джем, иллюстратор, Тукспая. Жюри ағзалары да мәртәбәле, шуларның берсе педагогика өлкәсендә 36 ел стажы булган Эльмира Касимова. Придя на этот конкурс, конечно же, я поразилась не только тому, что дети были подготовлены, а вот как они с таким невероятными такими какими-то своими ощущениями к этому предмету, они же вот про профессию говорят, что вот они истинно вот хотят быть в этой профессии, действительно как истинный там дизайнер, художник и кто там графический дизайнер, действительно удивило их познание предмета, вот, и увлеченность и очарование, вот это детское неподкупное, конечно, очаровывает. Чыгыш ясаган һәр балага мәгариф идарәсенең дипломы һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бәйгенең республика туры апрельдә булыр дип көтелә. Саба данын иң лаеклы балалар яклаячак. Аларга уңышлар телибез. Саба аграр көллияте белән бергәлектә башлап җибәргән һөнәрләр илендә проектын дәвам итәбез. Бүгенге чыгарылыш авыл хуҗалыгы техникаларын ремонтлау һәм куллану буенча белгечләр әзерләү юнәлешен кулашлый. Бу һөнәрне сайлаучыларны җир уллары дисәк тә була. Алар авыл хуҗалыгы өлкәсендә басу, кырларда, иген-икмәк үстерүдә көч куючы тимер атларны иярләүчеләр, техник механиклар булып, кулларына диплом алалар. Узган дәрестә без сезнең белән кыскача гына җиңел машиналарның дисциплинасын карап үттек. Бүген безнең тема тракторларның, грузовой автомобильләрнең дисциплинасы, аларның төрләре, аларның
түзіліші һәм көйлеулері. Узган дәрістә безнең сцепление буенча примерларны карадык, күттек, көйләдек. Бүген дә шундый тәртиптә булачак дәрес безнең. Махсус фәннәр укытучы Зиннур Газиҗанов алып бара торган дәрес студентларның иң яратканнары сафында. Монда алар техникаларның эчке төзелешен, барлык механизмнарын теоретик яктан өйрәнәләр. Күрер күзгә тимер җыелмасы булган бу өлешләрнең техникаларны хәрәкәткә китерүдә һәр кайсының үз урыны, үз функциясе. Егетләр иң элек аларны исемләп, детальләп үзләштерәләр. Бүген, мәсәлән, күрсәтмә материал МТЗ-82 тракторының сцепление. Сцепление состоит из маховика, диск-сцепления, нажимные, кольцевые сцепления и рычаг сцепления. Укытучы һәм иптәшләренең тактага чыгып аңлатма, күрсәтмә материал өстендә эшләгәнен барысы да игътибарлап тыңлыйлар. Сорауларга җавап бирәләр, белмәгән, аңламый калганнарын кабатлап сорыйлар. Үзара аңлашып, фикерләр алышып, дәреснең үткәне сизелми дә кала. Аннары алар лабораториягә ашыгалар. Биредә дә детальләрне үзләштерү дәвам итә. Минем төп фән авыл хуҗалыгы агрегатларын өйрәтәм. Тракторлар, комбайннар керә безнең ул фәннәргә өлешләренә дип әйтик. Безнең бу класста өйрәнеп китәбез. Двигательләр куелган безнең. Егетләр бу класста учебный практика вакытында шушы двигательләрне, агрегатларны сүтәләр, ремонтлыйлар. Һәрберсе айдылны һәр кешенең үзенең кулыннан үтәргә тиеш. Бу этапны дип әйтик. Шушы этапларны үткәннән соң алар баралар безнең проектны практикага. Илназ Якупов көллиятның 2нче курс студенты. Барысы 20 егет алар. Быелдан башлап дәресләр расписаниесында һөнәри юнәлештәгеләре дә урын алган. Шуңа хәзер уку кызыграк ди. Кичкенәдән техника тирәсендә кайдаганга күрә үзе теләп көллиятны сайлый. Без 2нче курста авыл хуҗалыгының төрле техникаларын өйрәнәбез. Аларның төзелешен, ремонтлау эшләрен өйрәтәләр. Безнең учебный практика ала берсә май аенда булачак. Май аенда колледжда учебный практика үткәч, үземнең хуҗалыкка кайтарга дип уйлыйм. Шут суҗан бәйтенә ала берсә, шунда практиканы дәвам итәм. Саба аграр көллиятендә авыл хуҗалыгы техникаларын ремонтлау һәм куллану юнәлешендә белгечләр әзерләү тарихта да, хәзерге көндә дә беренче баскычта тора һәм киләчәктә дә шулай булып калачак. Һөнәри уку йорты буларак алар авыл хуҗалыгы тармагы техникаларын иярләүче техник-механиклар әзерләүгә зур әһәмият бирәләр. Безнең колледжда основном иң зур басым шушы факультетта. Җегетләребез бик теләп киләләр. 120-дән артык җегетебез шушы авыл хуҗалыгы машиналарын көйләү һәм ремонтлау факультетында укый. Сабалар гына түгел, Балташ, основном бик күп Мара, Теләчә, бар инде Казаннан, берничә җегет Малмыждан бар. Шул ярак аралардан да килеп укыйлар. Һәм инде шушы техника факультетында, авыл хуҗалыгы ремонтлау һәм куллану факультетында укырга бөтен мөмкинлекләр дә бар. Шушындый зур базабыз бар. Һәм шул базада кулланыла бөтен бүгенге көндә кулланыла торган авыл хуҗалыгы машиналары бар. Без шулар янында көн сайын теориясын өйрәнәбез, практик эшләп карыйбыз. Һәм инде елдан ел 4 ел уку дәверендә безнең җегетләребез алган белемнәрен алып безнең республикабызның төрле районнарына иген, икмәк үстерергә һәм җир эшкәртергә чыгып китәләр. Практик дәресләр нигездә 4нче курсларда өстенлек ала. Алар барлык уку еллары дәверендә үзләштергәнне нәкъ менә хәзер кул белән эшләп күрсәтә торган чор. Башка белем итеп тупланганды гамәлдә тормышка ашырырга кирәк. Моның өчен көллият базасында бөтен мөмкинлекләр булдырылган. Лабораториялар мөһим булган, махсус техника белән тулыландырылган, укытучы кадрлар белән дә тәэмин ителгән. Бүген безнең дәреснең темасы шушы рулонный пресс-подборщикны эшкә әзерләү. Менә монда күрсәгез, безнең анда бөтен агрегаттарда салынган или ярым салынган. Һәм без шушыны көйләп, тагы эшкә басуга, эшкә чыгарга әзерләү өстендә эшләргә тиеш.
4-нче курс студентлары укуның практик эшчәнлегендә җәйге чорда басуда эшләүче шушы пешән, салам, рулонлау агрегатын көйләп күрсәтергә тиеш. Күргәнегезчә, аның бөтен мөһим механизмнары салдырылган, ә урнаштыру студентларның практик биреме. Бер-берсенә 3 минут вакыт бирелә, һәм алар шул тәртиптә җайланманы җыялар. Укытучылар эш процессын күзәтеп тора. Менә бүген безнең bundaga bir mexanizm da yo'q. Mana bir gina turli mexanizm da yo'q. Biz ularni darsga kirar oldindan solib olib qo'ydik. Ham mana bizning o'quvchilarimiz shularni dirikitib, tugalitib, vaqtida jiyib ko'rsatarga tiyиш. Илсаф Бусин беренчеләрдән булып биремне үтәргә алынды. Аның кулында цеп, шылбыр. Ул аны хәрәкәткә китерү өчен ялгау звеносы ярдәмендә ялгарга тиеш. Ялгау звеносын куйды. Менә һәм урнаштырды. Все урнашты. Менә бу шылт иткән тавыш шылбырның оясына чыннан да кирип урнашуын дәлилләүче махсус ышаныч тавышы. Ул хәрәкәтнең куркынычсызлыгын хәзер тәэмин итә ала. Главное ул техниканы белеп өйрәнергә кирәк. Чөнки техника не прощает ошибок. Она гел карап торырга кирәк, гел техническое обслуживание үткәрергә кирәк. Чөнки карамасаң, бер кеше карамый бездән башка. Шойт аны карамыйча өченкән, харша белән ватылып чыгачак. Һәм аны ремонтларга кирәк. Ул арада икенче студент икенчел эшләргә алына. Тәртип буенча хәзер пешәнне төргәкләү механизмын көйләргә кирәк. Шпагат җибет дөрес сузганда гына ул эшләячәк. Бәйләү аппаратын тикшерәбез. Һәм ул сынапта дөрес җыган аппарат эшли, тиешенчә эшли. Чиратта муфты көйләү. Аңа инде башка егет алынды. Ул махсус ачкычлар ярдәмендә үз эшенә кереште. Укытучы сүзләренә караганда, нәкъ менә ачкычларны дөрес куллану да студентларның дәрес үзләштерүе нәтиҗәсе. Әгәр безнең фокус астында ниндидер инородный предметлар була икән, безнең эшкә кереп китеп пресна ватмасын өчен. Менә безнең укучыбыз, менә хәзер шушыны көйләп күрсәтә. Студентларның бер төркеме бу вакытта практик дәресне МТЗ-82 тракторы янында дәвам итте. Алар бу курска җиткәндә инде кулларында трактор йөртү таныклыгы алган механизаторлар дияргә кирәк. Шуңа аның төзеклеген тикшереп, эшкә кузгалу кебек биремне башкардылар бүген. Көндәлек эшкә чыгар алдыннан тракторы яисә транспортное средство үткәрә тиешбез көндәлек техническое обслуживание. То есть без аны состояние карарга тиешбез, прибор освещения, уровень масла, двигателя, трансмиссии, коробки и охлаждающих жидкостей. Хәзерге вакытта әйдәгез без тракторга кирәк көндәлек техническое обслуживание. Әлбәттә, трактор кебек зур техниканың техник төзеклеген тикшерү, кабинага кирип утырып барлык рычагларны нейтраль положениягә, кул тормозын күтәреп куюдан башланырга тиеш. Әгәр дә ул скоростьта калган булса, аның кабынуга кузгалып китү ихтималы зур. Бу үз артында һәлакәт, фаҗига куркынычын арттыра. Техник куркынычсызлык кагыйдәләренең үтәү беренче номерлы бурыч. Аннары алга таба двигательнең картерында, коробкада, гидросистемада, суыту сыйклыкларындагы май күләмен тикшерү бурычы тора. Тракторның яктырту җайланмалары, лампочкаларның төзеклеген карау өченче бурыч. Гомум халык куллануындагы олы юлда теләсә кайсы техниканың утлары төзек хәлдә булырга тиеш. Чөнки борылышларда уңга, сулга билгесе яктырту элементлары аша гына көйләнә. Тәгәрмәч, көпчәкләрнең һава басымы да норма таләпләренә туры килгәндә генә хәрәкәт итү куркынычсыз. Көллияттә үзләштерелгән бу беренчел белемнәр безне тормышта гел озатачак ди Булат Халиуллин. Саба аграр көллиятендә алган белемнәребезне без тормышта туплыйбыз. Яшь буын ул хәзерге дөньяда бик зур роль уйный. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә укытучыларга. Алар безне тормышка әзерләделәр. Алар безне өйрәттеләр.
Уку йортының матди техник базасы кең кырлы, техник, механик белгечлектәре юнәлеше буенча бигрәктә. Соба аграр көлиятендә авыл хуҗалыгы техникаларын ремонтлау һәм эксплуатацияләү факультетында айручада җегетләр бик яратып укыйлар. Алар биредә 4 ел дәвамында теориядә үзләштергән белемнәрен менә шушы тренажер залда практик күнекмәләр итеп эшкә җигәләр. Монда акрос комбайнында урак эшләрен башкарырга, КАМАЗ машинасында юлда йөрергә һәм җиңел машинада шулай ук юлда йөрергә мөмкинлекләр булдырылган. Алар барлык кагыйдәләрне дә үтәп, бу эшне башкаралар. Комбайн тренажерында барлык механизмнар чын комбайндагыча көйләнгән. Кабина эченә кереп утыруга үзеңне басуда, урак эшендә итеп тоясың. Үзләштергән белем кагыйдәләрне үтәп эшкә кузгаласың. Урасың, сугасың, бункерны бушатып, КАМАЗга төяп җибәрәсең. Гомумән бу залда башка дөнья. Үзе бина ише, ә техника руле артында утыруга син инде олы юлда. Хәзер эшлим упражнение категориясыга. Нинди техника бу безнең? КАМАЗ. Әйе, кая барасың син? Нинди юнәлештә барасың? Хәзер Шәһәр эчендәме бу? Трассамы бу, нәрсә бу? Менә монда машиналар потогы да күренә. Син шәһәр эчендә. 3-нче курс студенты Ильяс Мөхәммәтшин КАМАЗ руле артында С категориясенә права алырга әзерләнә. Бу таныклыкны кулга алганчы бу юнәлештә белем биремнәр өстендә күп эшләргә кирәклеген аңлый, таный ул. Дәресләргә дә зур әһәмият биреп йөри. Хәзер уңга сулга карыйбыз. Чөнки без второстепенный дорогада. Помехалар булмаса, и һәм без помехалар ясамасак, чыксам була. Менә мондай тренажер дәресләрне көтеп аласызмы? Айруча кайсы техникаларда йөрергә уңайлы? Әле нәрсә өстендә эшләп бетергә кирәк? Кайсы төшләре катлаулы дип әйтикме? В основном шул гардны эшләп бетерә кирәк. Калганнары әйбәт булып чыга. Бу дәресләрне бөтен кеше көтеп тора инде. Монда бик тә кызык, күңелле. Преподавательләр яңа заданиялар бирә безгә. Күбәйбер белеп барабыз. Безгә дә будущем бик кирәк булачак. Заданиялар бирәләр. Техника төгәллекне юл игътибарны таләп итә. Алар икесе кушылмасында хаталар гафу ителми. Менә шуңа күрә дә техника белән бәйле һөнәри белгечләр әзерләү ул бик зур җаваплылыкта. Көлият моны аңлаган хәлдә ил табынын байтучылар әзерләгәндә бөтен мөмкинлекләрен эшкә җигә. 18-19 март көннәрендә Соба Арена спорт мәктәбендә РСФСР һәм ТАССРның атказанган урманчысы, мактау билгесе һәм Октябрь революциясы орденнары кавалеры Нургали Минниханов истәлегенә өстәл теннисы буенча 21-нче бөтен Россия ачык шәхси команда ярышлары үтте. Чараны ачу тантанасына Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Минниханов кайтты. Собаның биючи яшьләре сәламен мәртәбәле кунаклар, спортчылар зур ярышларга рухи көч итеп кабул иттеләр. Алдашыннан да киренке көч сынашулар. Ерак араларны якынайткан турнирга барысының да өметләре зурдан.
Өстәл теннисы буенча 21-нче Бөтен Россия шәхси команда ярышларын ачу тантанасында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов, Россия президенты ярдәмчесе Игорь Левитин һәм башка рәсми затлар катнашты. Мәскәү вәкиле турнирда катнашучы спортчыларның елдан-ел артуын билгеләп үтте. Ул бу ярышларның киләчәктә тагын да киңрәк колачлы булып, Саба районында узачагына ышанычын белдерде. Рөстәм Миннеханов өстәл теннисы буенча Бөтен Россия ярышларын кабул итү Татарстан өчен зур мәртәбә булуын билгеләп үтте. Ул турнирда катнашучыларга яхшы нәтиҗәләргә ирешүен теләде. 21 раз турнир всероссийский. Очень хочу поблагодарить всех наших членов сегодняшнего участия в соревнованиях. Здесь большое представительство России и Российской Федерации, наших регионов и, конечно же, наших народных республик. Я хочу пожелать вам хорошо провести время и, конечно же, достичь хороших спортивных результатов. Ачылыш тантанасының матур мизгеле Саба теннисчыларын тәбрикләүләр белән дәвам итте. Павел Галанов белән Динара Исмаиловага Рөстәм Нургали улы өстәл теннисы буенча Россиянең спорт мастеры тоныклыкларын тапшырды. Ярышларга стартны символик партия белән Игорь Левитин үзе бирде. Бу спортның кураторы буларак ул үзе дә теннисны яратып уйный. Алымнарын Сабалар Павел Галанов һәм Мурат Ибрахимовка каршы бүлеште. Җитәкчелек уеннарыннан яхшы кәеф алып, ярышка килгән спортчылар төп көрәшне башлап җибәрделәр. Саба аренада 3 залда теннис өстәлләре корылган иде. Аның беренчесендә әзерлек шөгыльләре үтте, икенчесендә авыл районнарыннан килгән яшь үсмерләр, өченчесендә Россиянең көчле спортчылары уйнады. Быелгы турнирга республиканың 19 районыннан, Россиянең 17 регионыннан барысы 225 теннисчы килгән. Бу сафта иң ярактан килүчеләр дигәндә Иркутский спортчыларын атадылар. Тренерлары Михаил Коршунов 21 ел дәвам итүче ярышта әле беренче катнашуларын әйтте. Аның 2 уенчысы Россиянең иң көчлеләре рәтендә көч сынашачак. Турнир хороший, мне сразу понравился. Отличные условия для маленького места жительства, где люди живут. Шикарные просто условия. Так что настроение такое праздничное. Игры хорошие, состав сильный, очень много звезд приехало. И география хорошая. Даже мы вот добрались. Я думаю, на будущее сюда вытащу Бурятскую республику и Читинский, Забайкальский край. Я сейчас приеду им порассказываю по всей мере. Рекламу нагоню, и на будущий год здесь будет сибиряков гораздо больше. Сабада узучы бу турнирның дәрәҗәсе елдан-ел үсүен баш хөкемдар Александр Александров та таный. 21 ел дәвамында ул бер генә елда калмый, шушы ярышларны хөкемдарлык итә. Уровень очень высокий. Также параллельно с турниром сильнейших спортсменов России, как обычно, проводится турнир для сельских районов Республики Татарстан. В нем принимают в этот раз участие представители 19 районов. Вот. Они борются тоже за общекомандный кубок, вот, ну и также за личные призы. Авыл районнарыннан катнашучылар сафын 2011 елга һәм аннан да яшьрәк егет-кызлар тулылатырды. Алар шәхси һәм команда беренчелеге өчен уйнадылар. Бирегә күрше тирәгенә түгел, ерак районнарда тартылу катнашучылар географиясын арттыра. Сарман районы быел 4 укучысы белән килгән. Мен инде үзем 2нче ел рәттән киләм. Моңа хәтле инде безнең өлкән тренерыбыз Ахунов шушы башыннан бирле җыри, шушы ярышларга элегрәк инде призлы урыннарда алган идек. Былтыр әле 5нче урында калдык. Быел инде өметләнәбез, тагын да югары уңышларга ирешербез дип. Инде бу сабаларга, ареналарга килгәндә бик яхшы оештырылган, барлык судейство, каршы алу, конулар, ошолар һәммә бөтенләй бер оештырылган, барысына бик зур рәхмәт. Саба районына без бик нык итеп әзерләнеп килдек. Менә әле генә кем белән уйнады, кемне җиңде? Зей районыннан Комарованы җиңде. Тоже әйбәт уйный.
Көкмара районы уенчылары быйылгы ярышларга призлы эшлеккә эләгү максаты белән килгән. Һәм ул аларның чынга да ашты. Команда бердәмлеге белән алар 2нче урынга лаек булдылар. Мин бу ярышта беренче тапкыр, Сабада күп тапкыр булдым. Уйнамам әле. Күп кеше килде, көчлеләре дә бар. Безнең тренер Ленар Харисович. Biz монда бик зак әзерләндек. Без моннан 4 кеше килдек. 2 кыз, 2 малай. Җиңеп кайтырбыз дип уйлыйбыз. Командалар арасында 3нче баскычта Тукай районы спортчылары урнашты. Лаеклы 1нче урынны үзебезнекеләр Сабалылар яулады. Кубок Саба теннисчылары кулына тапшырылды. Ярышларның ябылу тантанасында 3 көн барган киренки ярышларны күзәтеп, район башлыгы Рәис Миннаханов киләсе елга булган хыяллары белән бүлеште. Җитәкчелекнең максаты чыннан да зурдан. Всем здоровья, успехов во всем, и до скорой встречи. Я думаю, она еще на следующий год, желание большое, сделать уже чемпионат. Думаю, была сын, и будет, она всегда возрождается. Всем огромное спасибо еще раз. Bu turnirden kileşeği yaptı, zor. Bizim indi buruş şampiyonlar ezerlerine tügül, bu üstel tenislerini arttırıp, Bunun bilen selametlikni nıgatırga bir heybet bu sportları harekette bulu. İkinciden indi күзләр için bir faydalı sportları. Şuna göre men şanam mına mında uzdırgandan soň yaňadan ele köpürek yaşlarыбыз köpmen mında yaş nine kuramyda ayımrygına kim tili özünde sağ selamet harekette bulasın dip näşe kızıklı sport türü bilen şugullanarга özüne wagt hem joy tabır digen ümitde kalam. Татарстан Республикасы районнары арасында Соба спорт юнәлешендәге эшчәнлеге белән күпләргә үрнәк ди Рифкат Миннаханов. Яшьләрне спортка тарту, киләчәк буынның сәламәтлеген кайгырту ул. Һәрбер менә бу ярышларның аның нәтиҗәсе бу көндә безнең субханалла безнең балалар мәсәлән шөгыльләнәләр, аларга мөмкинлек бар. Безнең беренче урында шул шартларны тудырырга һәм безнең Yaşlar birinçiden neyindir nesle bilen şöyle şöylelerge mümkünlük tutar ki. Tenisin negizi Sabada buldu bizni. Sabah şöyle kalacak da. Kazan çıktırışmasa da var Sabah bundan negizi kalacak. Бүләкләү тантанасы шын мәгънәсендә тантана булды. Шәхси зачетта иң көчле спортчылар арасында җиңүчеләргә сертификатлар тапшырылды. Бу урында приз фондының 1 миллион булуында әйтик. Бүләкләүгә шәхси, парлы, катнаш парлы уенчылар лаек булды. Арина Слаутина хатын-кызлар арасында, Россия спортчылары арасында иң көчле уенчы булып, беренче урынны яулады. Ирләр арасыннан бу мәртәбәле баскычка Илья Исаков күтәрелде. Я очень рада, что я смогла победить, одолеть. Финальный матч был очень тяжелый. Я очень устала за эти дни, потому что соревнования довольно короткие, 3 дня всего. Вот. Организация соревнований, как обычно, на высшем уровне. Мы приезжаем в Татарстан, то есть в Казань не первый раз, 5-й или 6-й мой раз это здесь. Вот. Очень все нравится, очень классно. Вот. Очень благодарна, что участвую здесь. Очень рада. Участвую в первый раз на этом турнире. Все очень понравилось. Проведение на высшем уровне. Всем остались довольны. Соперники какие были? Соперники очень сильные, все боролись. Со всеми было тяжело. Никто не сдавался и бился до конца. Соба җирлегендә 21-нче Бөтен Россия өстәл теннисы ярышларын тәмамлап, Россия һәм Татарстан гимннар яңгырады. Ул үз чиратында алдагы ярышларга чакыруда иде. Бөтен Россия ярышларының чираттагысы иң көчле теннисчыларны бу атнада Оренбургка җыйды. Узган елларда Байлар Сабасының спорт комплексында су асты көймәсе диңгезчеләре көненә багышланган татарча көрәш бәйгесе узды. Ул 5нче ел рәттән үткәрелә. Тулырак алдагы хәбәрдә. Ярышларның тантаналы ачылышында районыбызның башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, Соба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәниз Закиров, отставкадагы подполковник Альфред Габдрахманов һәм хәрби диңгез флоты ветераннары катнашты. Егет кешеләре ул беренчедән машина йөртергә тиеш, икенчедән көчле булырга тиеш. Менә сез көрәш белән шөгыльләнеп, шушы көчле булыр өчен үзегезнең шушы егет тормышына беренче адымларыгызны атладыгыз. Кеше бу дөньяга килгәч үзенең эшләре белән изин калдырырга тиеш. Izin kaldırır için ol bir-birine hürmet
булырга тиеш. Бер-берегезгә хөрмәтле булып, иң кирәклесе әтиен егезгә һәр вакытта хөрмәт йөзе белән карап, сезгә яшәргә, тормыш итәргә, алар исән-сау булганда, аларны хөрмәтләп, аларның белән бергә шулай җиңеп сезгә яшәргә язсын. Барыгызга тагын бер кабат рәхмәт, барыгызга да уңышлар, җиңүләр. Монда килгән сезнең һәрберегезгә сез җиңүче. Башкарма комитет җитәкчесе ярышларда катнашып призлы урыннар яулаган егетләребезгә район башлыгының рәхмәт хатын тапшырды. Җиңүчеләрне әзерләгән тренерлар да билгеләп үтелде. Диңгезче ветераннар да рәхмәт хатлары кабул итте. 40 елга якын балаларга физик тәрбия биргән Рамил Мустафин хәрби диңгез флоты ветераны. Ул армияда 1974-77 елларда хезмәт иткән. Мин үзем шушы Саба урта мәктәбен бетердем инде авылда. Мин Сабаның үзенеке түгел, Яңа Мишән дигән авылдан. Анда 8 ел мәктәпне бетергәч, 9-10 классын шу Саба урта мәктәбендә бетердем. Һәм аны бетергәннән соң хәрби хезмәткә алындым. Һәм монда инде рәктем сәламәтлегем буенча сәламәтлегем яхшы булу сәбәпле, анда ул вакытта безнең шырда комсомол булу да кирәге, яхшы уку да кирәге. Морфлотка эләктем. Менә Кронштадт шәһәрендә 6 ай укыганнан соң безне җибәрделәр инде хәрби диңгез флотының шундый бүлеге бар. Подводные силы. Суасты кемәләре. Суасты кемәләрендә йөрү өчен 6 ай укыдык. Кронштадтта без аннары Северный флотка, Город Полярный, Мурманская областька җибәрделәр. 2002-2003 елларда хәрби диңгез флотының Кара диңгездә хезмәт иттем. Мин сүздә юк, су астында түгел, су өстендә, корабльдә 2 ел хезмәт иттем, Аллага шөкер. Шуның белән горурланам. Мин бу көндә искалам бик сагынып, ул хезмәт иткән вакытларымны хәрби диңгез флотында күңелле моментлар бик күп. Без бик күп җирләр күрдек. Хинд океаннары, төрле җидән артык диңгез. Үземнең шунда хезмәт итүем белән һәм исән-сау әйләнеп кайтуым белән бик горурланам. Башта Келәмгә балалар бакчасына йөрүчеләр чыкты. Иң яшь көрәшчеләр Соба командасыннан 2016 елгы Әскәр Канафиев һәм Илназ Гатиятов. Турнирда 70ләп яшь көрәшче бил алышты. Биредә районыбыз көрәшчеләреннән тыш Кукмара, Әтнә, Балташ районнарыннан килгән спортчылар да ярышты. Район ярышларында күп кенә җиңүләр яулаган Ислам Галиев Балташтан килгән. Биредә ул үз үлчәү авырлыгында пьедесталның 3нче баскычында урын алды. Безнең тренер Нурфат абый. Без әле бүген килдек Сабага. Мин көрәшкә йөрим, спорт конкурска. 2 ел йөрим. Мин бүген 4-0 исәбе белән көндәшемне җиңдем. Хәрби диңгез флоты ветераны Рамил Мустафиннан 5нче тапкыр үткәрелүче бәйгенең тарихы турында да сораштык. Үземә шундый максат куйган идем, кубок алам даган, шундый подводниклар көненә багышлап ярышлар оештыра башлыйм. Дип, без аны инде волейбол ярышлары белән башлап җибәргән идек. Бу кубок инде волейболчыларда безнең булды. Безнең үзебезнең мәктәптә дә булып алды, күрше мәктәпләрдә булып алды. Күчмә кубок иде. Менә бу кубокны мин хәзер бу көрәш ярышлары безнең инде 5нче ел быел үтә. 3 ел эттән шушы көрәш ярышларында аткан командага шушы кубокны минем быел бүләк итәсе килә. Көрәш ярышларының оештыручысы Фидаил Вакказов чараны уздыруда ярдәм күрсәткәннәргә үз рәхмәтләрен җиткерде. Катнаша безнең 2000 елга яшьмәдләр, һаман яшьләр. Бу бәйрәмне оештыруда безнең иң күп күч куйган безнең хәрби диңгез флоты ветераннары, Соба хәрби диңгез флоты ветераннары җегетләре, абзыйларны бөтенебезгә спонсорлар килгәндә безнең Трейд Металл җәмгыяте бик күп ярдәм күрсәтте. Ипа Закиров тоже бик зур ярдәм күрсәтте. Калганнары шу барса үз көчләр эшләнә. Һәм инде безгә иң зур ярдәм күрсәткән безнең спорт коллективы, комитеты Ирек Рамазановичка бик зур рәхмәт. Һәм Рифат Револьевичка бик зур рәхмәт безгә шундый комплекс биргән өчен, шундый чара үткәргә ярдәм иткән өчен.
Собадан Камил Салахиев, Балташтан Артем Кайпеев, Кукмарадан Тимур Насыбуллин һәм Искәндәр Гыйлметдинов, Шәмәрдәннән Арсений Дмитриев Соба хәрби диңгез флоты ветераннары оешмасының махсус бүләкләренә ия булдылар. 3-нче урында Икшермә, 2-нче урында Симет командалары урнашты. Соба гимназиясы командасы 5-нче ел беренчелеккә чыгып, күчмә кубокны үзләрендә калдыру хукукына ия булды. 23 мартта изге Рамазан айы башланды. Мөселманнарның Рамазан айында ураза тотуы иң яраткан көндәлек гадәтеннән айрылып, ашамый, эчмичә генә туру түгел, шул изге Коръән ингән айда гөнаһлы эшләрдән дә тыелырга, күңелне пакландырырга һәм күбрәк яхшылыклар эшләргә дәртне арттыра. Ураза тоту кешеләрне бер-берсенә якынайта, бердәмлек арта. Хөрмәтле дин кардәшләребез, тотасы уразаларыгыз кабул булсын. Инде Рамазан айының барлык фазиләтләре турында хәзер Соба мөхтәсибәтенең яшьләр белән эшләү бүлеге җитәкчесе, Сатыш авылы имам хатибы Алмаз хәзрәт Галимҗанов сөйләр. Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләребез. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән менә Рамазан айы килде. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәт айы, Аллаһы Тәгаләнең нигъмәтләр айы булган шушы Рамазан. Без моны ничек үткәрергә тиеш? Һәрбер мөселман кешесе шушы айда Аллаһы Тәгалә әмер иткәнчә ураза тоту. Әмма ураза тотудан кала, әле безнең өстебездә бүтән төрле бурычлар да бар. Булар нинди бурычлар? Беренчедән, Аллаһы Тәгалә рәхмәте белән без изгелекләрне күп кылырга тиешбез. Чөнки Рамазан ул изгелек айы. Никадәр күбрәк изгелек кылабыз, Аллаһы Тәгалә безгә шуның кадәр күбрәк изге гамәлләребезгә күп әҗер савапларын кайтара. Кылган һәрбер эшебезнең бер генә бертек әҗер савабы да үзебезгә кайтмый калмый. Шунлыктан һәрберебез шушы изге айны изгелектә үткәрергә тырышырга тиешбез. Инде бу айда Аллаһы Тәгалә рәхмәте белән мәчетләребездә көн сайын таравих намазлары укыла. Көн сайын диярлек кайбер мәчетләребездә авыз ачтыру мәҗлесләре оештырыла. Инде теләгән кешеләр үзләренең йортларында авыз ачтыру мәҗлесләрен оештыра алалар. Һәм һәрбер кеше теләгән вакытта мәчеткә кереп намаз укый ала, Коръән укый ала. Бит бу айда намаз һәм Коръәнгә аеруча игътибар бирелә. Чөнки шушы ай Коръән ингән ай. Шунлыктан, газиз дин кардәшләребез, без һәр көнебезне, һәр мизгелегебезне, һәр вакытыбызны Коръән укуга, изгелеккә, хәерле эшләргә багышларга тиешбез. Шушы айда әле мискин, фәкыйр, ятим булган кешеләр хакында да онытмаска кирәк. Аларга ярдәм итәргә кирәк. Рухи булсын, матди булсын, ризык белән булсын, җылы сүз белән булсын, без аларга һәр даим ярдәм итәргә тиешбез. Бу Рамазан һәрберебезгә дә Алла үзгәрешләр алып килергә тиеш. Һәрбер үзгәреш ул Аллаһы Тәгаләгә якынаю. Чөнки Аллаһы Тәгалә нәрсә дип әйтә Коръәндә? Аллаһы Тәгалә ди, үзгәрергә теләмәгән кешенең хәлен үзгәртми. Әгәр дә кеше үзгәрергә теләп, тормышында шушы үзгәрешкә таба адым атласа, Аллаһы Тәгалә аның тормышын үзгәртә. Рамазан айы шушындый үзгәрешләргә олы бер форсат һәм яңа бер мөмкинлек. Инде шушы изге Рамазан айы безнең 21 апрель тамам була. Ягъни 21 апрель көнне без гаит намазына җыелабыз. 20 апрель көнне без соңгы уразаны тотабыз. Шунлыктан, газиз дин кардәшләребез, шушы кыска гына вакытыбызны файдалы ва хәерле итеп үткәрергә тырышсак иде. Инде бу ел фитр садакасының күләме 150 сум. Моны мөмкинлеге булган кеше мискин, фәкыйр, ятим кешеләргә бирә ала. Инде мөмкинлеге булмаган кешенең өстеннән бу бурыч төшә. Газиз дин кардәшләр, шушы изге Рамазан айын, шушы изге көннәребезне, сәгатьләребезне ихлас күңелдән Аллаһның рәхмәтенә ышанып үткәрсәк хәерле булыр иде. Бит Рамазан айында шундый олы бер төн бар. Ул да булса Кадер кичәсе, Кадер төне. Менә шушы кичәгә ләксәк, Аллаһы Тәгалә безгә 1000 ай гыйбадәтебезне язып куя. Бу көн әлбәттә Рамазан айында яшерелгән.
Тик аны хәерле итеп һәрберебез үткәрә ала. Ягъни Рамазан айын гамәл гыйбадәттә үткәрсәк, һичшиксез без кадер төненә дәген бер генә тапкыр булса да эләгә алабыз. Шунлыктан гамәл гыйбадәтләребезне калдырмыйк, уяу булыйк, төннәрен дугалар кылыйк, намазлар укыйк. Аллаһы Тәгалә инде шушы гыйеткә килгәндә анадан туган бала сыман чиста килеш Шәввәл айын каршы алырга насыйп ва мияссәр кылса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иртәгә 25 мартта мәдәният хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Аларның тормышлары тоташ җыр биюдән гыйбарәт. Шуңа күрәдер дә сәнгать дөньясында кайнаучыларның күңелләре дә җыр кебек матур, бию хәрәкәтләре кебек нәзакәтледер мөгаен. Башкалар кебек атна буе хезмәт сафларында булсалар да, ял һәм бәйрәм көннәре дә алар өчен шундый ук эш көне. Чөнки мәдәнияттә ял төшенчәсе гомумән юк. Төрле матур кичәләр үткәреп, халык күңелен күрү, аларны ял иттерү, язык бирү мәдәният хезмәткәрләренең бурычы әнә шул. 2022 елда мәдәният тармагына караган коллективлар төрле дәрәҗәдәге бәйгеләрдә призлы урыннар яуладылар. Саба балалар сәнгать мәктәп укучылары ел дәверендә 77 төрле дәрәҗәдәге конкурсларда катнашып, 12 гран-при, 380 лауреат, 36 дипломант һәм 5 махсус приз алдылар. Созвездие йолдызлык ачык республика телевизион яшьләр эстрада фестивалендә яшьлек бию коллективы ялгыз башкаручы Кашапов Илүзәр 3нче дәрәҗәдәге диплом, Томчы вокаль ансамбле махсус приз белән бүләкләнделәр. Рәсем сәнгате сыйныфы укытучылары республика конкурсында лазер станогы алыр өчен 150 мең сум күләмендә грант тотты. Сакланып калган гореф-гадәтләрне күрсәтү, яшь буынга җиткерү максатыннан район күләмендә җыр биюле кичке уеннарга, болыннарга кайтам чир аша мәдәни проекты оештырылды. Халыкны мәдәни тормышка тарту, яңа талантларны ачыклау йөзеннән җырлый гали шоу проекты уздырылды. Әдәби марафон проектында катнашып, Саба муниципаль районы Татарстанның иң күп татарча китап укый торган район исеменә лайык булды. 26 август көнне районыбызда дөнья күләм әдәби сабан туе узды һәм анда Россия төбәкләреннән күп кунаклар килде. Кукмарадагы Итек Фест регионара фестивальдә катнашып, Саба культура командасы 2нче ел рәттән җиңү яулады һәм гран-прига лайык булды. Республика мәдәният учреждениеләре арасында узучы иң яхшы авыл мәдәният йорты номинациясендә Шәмәрдән авыл мәдәният йорты, Шәмәрдән авыл балалар китапханәсе 100 мең сум грант оттылар. Район мәдәният йорты каршында эшләп килүче Балкыш театр коллективы төбәк-ара Идел йорт конкурсында катнашып, 50дән артык халык театры коллективлары арасында 3нче дәрәҗәдәге лауреат дипломы белән бүләкләнде. Шыңар авылыннан Ахунҗановлар гаиләсе тарихта без излебез республика күләм шәҗәрә конкурсында катнашып, җиңү яуладылар. Югары Шытсу мәдәният йорты хезмәткәрләре Гөлнар һәм Илшат Шәрифуллиннар гаиләсе Нишкәбил гаилә һәм ана матурлыгы бәйгесенең финал турында зур җиңүгә ирештеләр. Россия президенты тарафыннан кабул ителгән Пушкин картасы программасы нигезендә районда узган чараларда 9 меңнән артык яшьләр катнашты. Район бюджетына өстәмә 1 миллион 600 мең сум финанс кертелде. Саба районы мәдәният учреждениеләренең материал-техник базасын ныгыту максатыннан 2 миллион 60 мең сум күләмендә акча тотылды. Лесхоз авыл мәдәният йортында мәдәният ил күләм проекты кысаларында 48 миллион сум күләмендә капиталь ремонт башкарылды. Уртанырты авылында 45 урынга исәпләнгән 24 миллион сумлык яңа авыл клубы сафка басты. Мөхтәрәм ветераннарыбыз, хөрмәтле мәдәният хезмәткәрләре. Табигать уяна, кояш кыздыра. Көннән-көн матурлана барган шушы язның матур бер көнендә без мәдәният хезмәткәрләре көнен билгеләп үтәбез. Әлбәттә, мәдәният хезмәткәрләре көнен аны клубларда, китапханәләрдә, музейларда эшләүчеләрнең генә бәйрәм итә торган бәйрәм түгел. Аны клубларга йөрүче барлык фольклор коллективларда актив катнашучылар да, китапханәләрдә китапны сөеп укырга йөрүчеләр, музейларда тарих белән кызыксынып йөрүче клуб берләшмәләренә йөрүчеләр, сәнгать мәктәбендә укып йөрүче 300дән артык балабыз да безнең бәйрәм итә. Күргәнегезчә, ул халык бәйрәме. Рөхсәт итегез сезне барыгызны да шушы мәдәният хезмәткәрләре көне белән тәбрик итәргә. Сезнең барыгызга да саулык, сәламәтлек, исәнлек телим. Беркайчан да иҗат шишмәгез саекмасын иде. Безгә барыгызга да бергә булып, бердәм булып, җырлап, биеп, көлеп яшәргә язсын иде. Бәйрәм белән.
21 мартта Нәүрүзне фарсы теленнән тәрҗемә итсәк, яңа көнне каршы алдык. Бу көн белән төннең тигезләшкән вакыты. Нәүрүз татлы сүз, яз дигән сүз, яшьлек дигән сүз. Тирәбездә бөтен тереклекне шул бәйрәмгә дәшик дигән сүз. Байлар сабасында Нәүрүз бәйрәменә халыкны 26 март көнне дәшәләр. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезне бу көнне җыр бию, уен көлке белән үрлеп барган язны каршы алу бәйрәменә чакырабыз. Учакта пешкән бутка, кайнар коймак белән сыйланырсыз, төрле күңел ачу уеннарында катнашырсыз. Шулай ук бу көнне бәйрәм ярминкәсе дә үтәчәк. Чаралар район мәдәният йортында каршында уза. Ярминкә һәр вакыттагыча иртәнге сәгатьләрдән үгерләячәк, бәйрәм тамашасы 9-да башлана. Менә шундый бәйрәм рухында бүгенгә булган атна информацион программасын төгәллибез. Ураза тотучылар игътибарына алдагы мәгълүматны җиткерәбез. Иртәгә Рамазан аеның 3нче көнендә сәхәр ашау 3 сәгать 25 минутта тәмамлана. Авыз ачу вакыты 18 сәгать 7 минутта булачак. Тоткан уразаларыгыз савапка булсын. Аллаһ Тәгалә ярдәм җиңеллекләрен бирсен. Алдагы ял көннәрендә күңелле, тыныч үткәрик. Хәзер рекламага тукталырбыз. Аннан соң җырлы бүләк тапшыруы булачак.